Көнне төнгә ялгап бар көчләрен шәһәребез матурлыгы, чисталыгы өчен хезмәт итүче һөнәр ияләрен энергетик мәдәният сарае залында хөрмәтләделәр. Март аеның һәр 3-нче якшәмбесендә көнкүреш хезмәте һәм торак коммуналь хуҗалык хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгели. Аларның тырыш хезмәтенә башкарма комитет җитәкчесе дә югары бәя биреп рәхмәт сүзләре җиткерде. Вы делаете все возможное для того, чтобы наш город, как я уже говорил, был чистым, устроенным, удобным для жизни населения. Не секрет, что в этой сфере работают династиями. Мы это видим. Мы видим, что на смену нашим ветеранам приходит молодое поколение. Эмиль Галеев бәйрәм кунакларын бәйрәм белән котлап, хезмәт алдынгыларына рәхмәт хатлары, мактау грамоталары тапшырды. Энергетик мәдәният сараеның концерт төркеме, музыка мәктәбе коллективы чыгышлары күркәм чарага ямь истәде. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.